Муса Җәлил. Бүреләр. Кешеләр сугыша, кан кыя. Киселә меңнәрчә гомерләр. Төн буе улашып якында, иснәнеп йөриләр бүреләр. Күпме кан, күпме яшь ат ите, ялтырый бүренең күзләре. Бит моны төн буе атышып тураган кешеләр үзләре. Бүреләр башлыгы карт бүре исереп кешеләр канына йөргәндә сискәнеп туктады бер авыр яралы янына. Яралы ыңраша, саташа, каенга терәгән башкаен, кызганып егетне җил белән тибрәнеп сакрана аккаен. Кызганып егетне елыйлар Миләүшә һәм Лалә чәчәге, тәгәри үләнгә чык түгел гөлләрнең гөнаһсыз яшьләре. Карт бүре егетне иснәде, аптырап күзенә карады, һәм кинәт нидәндер сискәнеп бер читкә тайпылды яралы. Яралының зәгыйф сулышы бәрелде бүренең бурнына. Юк, бүре тимәде, сак кына борылып юнәлде юлына. Таң белән килделәр кешеләр, күрделәр яралы егетне, яртылаш ул тайган исеннән, шулайда яшәве өмитле. Кешеләр егетнең тәненә кыздырып шомпыллар бастылар. Туйганчы җафалап соңыннан ялгыз ак каенга астылар. Кешеләр сугыша, кан кыя, киселә меңнәрчә гомерләр. Төн буе улашып якында, иснәнеп йөриләр бүреләр. Бүреләр ах, ләкин бүреләр бу кадәр үк ерткыч түгелләр.